Һез баймак яңлыктарын карайһыгыз. Бүген балаларның телмәр үсеше, өндәрде дөрес әйтә белү проблемаһы мәгариф өлкәһе өчен актуаль мәсьәлә. Чөнки беренчеләрдә мәктәпкә өйрәтү барышында телмәр дефектлары еш осрый ди белгечләр. Каланың 3нче мәктәбендә логопед һәм психологтар үткәргән тренингтар ошо мәсьәләләрне тикшерде. Тәүге кыңгырау, парт артында одайлы ултыру, яңа коллектив, беренче укытучы, кисә генә балалар баксаһын сыккан бәләкәсләр өчен зур һынау. Беренче класска баргандардың күптәре балалар баксаһы тормышдан мәктәп системаһына күсеүдә авыр кисерә. Ошоны күз уңында тотып, 3нче мәктәптең логопедик һәм психологик хезмәте ел һайын бергәләп еңәйек акцияһын оештыра. Бында беренчеләрнең ата-әсәләре өчен осталык дәресләре күрһәтелә, проблемаларны хәл итү юнәлешләре бирелә. В связи с проблемой адаптации первоклассников к школьному обучению необходимо проведение занятий не только с учениками, но и с родителями. Мы проводим занятия, индивидуальные, коррекционные занятия с родителями для того, чтобы научить их правильно общаться со своими детьми. Успешность обучения зависит от того, чтобы требования школы стали желанием ребенка. А родители могут многое. Они могут помочь нам научить ребенка любить школу и любить обучение. Бүгінгі Венера Ахмедьяновна тарафынан үткәрелгән дәрес безгә бик охшаны. Безнең балаларыбыз беренче класска килде. Шундай психологтың дәресләре күбрәк булган ине. Без ата-әсәләр белән бергә берләштек. Безгә зур кәңәшләр бирде, тәкъдимнәр бирде. Һәм шундай дәресләрне без көтеп калабыз. Һуңгы елларда беренчегә укучыларның яртыһы тиерлек телмәр дефекты менән килә. Проблеманың кимәленә карап төркемдәр төзелә һәм күнекмәләр оештырыла. Ә инде телмәрендә җитдиерәк тайпылыштар булган балалар менән индивидуаль рәвештә шөгыльләнергә туры килә. Нисек кенә булмаһын, укытучылар да, ата-әсәләр дә бундай шөгыльләнүләрнең әһәмиятле булуын билдәләй. В этом году в нашу школу очень много детей пришли с нарушениями речи. И наша задача с первых дней начать активную работу по преодолению этих нарушений. И, конечно же, эту работу мы должны вести совместно не только с нашими учителями и с другими специалистами нашей школы, но и с нашими родителями. Сейчас у наших первоклассников у всех идет адаптационный период. А адаптация у детей с речевыми нарушениями проходит сложнее, чем у остальных детей. Поэтому сегодня в нашей школе проходит психолого-логопедическая акция «Преодолеем вместе», в рамках которой мы проводим мастер-классы, открытые занятия, а также групповые и индивидуальные консультации для родителей. Логопед дәресләре безнең балалар өчен бик файдалы һәм кирәкле. Ул балаларның телмәрен үстерергә нык булышлык итә һәм килеп туган проблемаларны логопед менән бер тизрәк хәл итәбез һәм балаларны укырга нык этәргез көч бирә. Укытучылар, ата-әсәләр, логопед һәм психологтар берлектә эшләгәндә генә беренчегә барган укучыларның мәктәпкә өйрәнү барышын җиңеләйтергә, телмәр дефектыннан котылырга мөмкин. Мәктәп дөньяһы һәр баланы серле белем иле буларак кына алыктырып торһа ине.